башымны үзгәртергә төптән очрадыңмы барган юлымда чынлап сиңа гашык булдыммы һәр вакытта тик син уйымда син минеке түгел мин синеке яныбызда башка ярлар бар соңга калып килде бу мәхәббәт арабызда үтмәс таулар бар Язмышыма килеп кердең кинәт рөхсәт сорамадың әйтмигә яратуга лайык түгел һәркем көрәшергә кирәк бит димә син минеке түгел мин синеке яныбызда башка ярлар бар соңга калып килде бу мәхәббәт арабызда үтмәс таулар бар Очрашканда күзләремә кара чәчләремнән сыйпап юаттым гаебебез югын аңлый акыл нигә сине мин соң яраттым син минеке түгел мин синеке яныбызда башка ярлар бар